MTV. Hayırlı kеш dostlar. Efirde min Diana Tajeddinova. Әзәңгәр экраннар алдында сіз, демәк яшьлек тавышы тапшыруын башларга вакыт. Озак уйлап тормадым, бүген резидентларыбыз белән көзге салкыннар һәм аларда ничек сакланулары турында сораштырырга булдым. Бәлки араларында көзне сагынып көтүче, яратучы да бардыр. Киттек. Ни кызганыч, бер резидентыбыз белән сау булашырга туры килә. Әлеге клипны хит-парад кысаларында соңгы тапкыр тыңлабызык. Синең белән шундый рәхәт миңа, бөтен дөнья нурлы, кояшлы. Елмаюын күрсәм күкетә түгел, мин янымда тоям кояшыны. Ышкыны булып кердең күңелемә, шатлык өстәп минем гомергә. Ясын иде назларыңны тоеп, бәхеттә менә тыю гомергә. Татар эстрадасында җырчылар күп дип зарланалар. Ә матур клипларны барыгызның да карыйсы килә. Ягез, берсен карабызык. Иге. Мода у үсемек жиза. Безнең эчке дөньяны ача. Синдә модадан артта калма. Гел яңаша киен заманча. Мода, булмый модасыз яшә. Яңа чыккан модельләр ничек шәп. Мода, булмый модасыз яшә. Яңа чыккан модельләр ничек шәп. Ай-ай. Киен заманча, гламур журналда. Күңелкәйен күкләргә очар. Ким булмассың һич, син косна кызда. Бәхтең килеп иңеңнән кычар. Яңа чыккан моделләр ничек шәп. Мода, булмый модасыз яшә. Яңа чыккан моделләр ничек шәп.
Esti hatta Tüzilerge Moda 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 Bulmay modasız yaşar Yana çıkan modeller Nişek şer Moda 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 Bulmay modasız yaşar Yana çıkan modeller Nişek şer Moda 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 Бергә булыйк дип моңланучы Регина Нур көзне ярата. Ишетәсезме? Ярата. Аның өчен көз сихри бер мизгел. Бар дөнья якты төсләргә буяла. Мин көз белән бик сыкланам, диде Регина. Çiçekler yılmaya Emin senin karşında Emin senin kulunda Emin senin karşında Emin senin kulunda Nerse bulur aytbağırım Dağını bir kod uçraşsak Dağını bir kod uçraşıp Bir-birine göz salsak Dağını bir kod uçraşıp Bir-birine göz salsak Aman bik yarak İki yürek orası Bir-birinden ayrılamay Bizge bit birge bulası Bir-birinden ayrılamay Bizge bit birge bulası Ertə bulunda Çiçekler yılmaya Emin senin karşında Emin senin kulunda Emin senin karşında Birge bulaykın birge Emin senin karşında Birge bulaykın birge Emin senin karşında Birge bulaykın Айсылу Файзрахманова өчен көз ул дәвалану чоры. Ышанасызмы, юкмы, әле сентябрь аенда гына кыз инде 2 тапкыр хирләп өлгергән. Ләкин җырчы кыз шулай да көзнең әбиләр чуагы чорын яратуын әйтте. Ашкыныпла язгы җил очып керде.
Çeşekler hoş isi bilen Sinen selam getirdi Yazgı jiller, nazlı jiller Dik bəxet getirsinler Yürekler birge tipsinler Yazgı jiller, nazlı jiller Bizning yürekler ayrılmay Menge birge tipsinler İskender. Ayсылу. Şeşlerimni tibrendire Yazның nazlı Yarışqa әзерләнәсең. Yok. Өзем үшін. Просто былай ғана. Ничего себе былай гына. А ты крутой. Үйретейін ме? Yazgı jiller, nazlı jiller Dik bəxet getirsinler Yürekler birge tipsinler Yazgı jiller, nazlı jiller Bizning yürekler ayrılmay Menge birge tipsinler Yazның жылы сәхәр жаныға Hər yerə Как дела? Moi, je suis en train salam parce que je suis besoin dans quelques minutes qu'on va faire me rappeler. Je suis en train de salam alors tout ça bon bani. SMS. getirsinler Yürekler birge tipsinler Yazgı jiller, nazlı jiller Bizning yürekler ayrılmay Menge birge tipsinler Nazlı jiller Dik bəxet getirsinler Yürekler birge tipsinler Yazgı jiller, nazlı jiller Bizning yürekler ayrılmay Menge birge tipsinler Статистика буенча сәнгать кешеләре көз көне ким дигәндә бер тапкыр булса да депрессиягә бирелә икән. Ак калфак җыры белән хит парадыбызны ямьләүче Таңсылу мондыйлар рәтендә түгелдер дип уйлыйм. Таңсылу, моңаерга сәбәп юк. Елмаеп яшик. Bik yıraqda idek biz Jitmiş şakrım jirden kildik biz Ak kalıp aknığı tağılgan şağı Ak kalıp aknığı tağılgan şağı Tuğanlarının sağınıgan şağı Jitmiş şakrım yakın jir tüger Bir kuruşur üçün kildik biz Ak kalıp aknığı tağılgan şağı Ak kalpakның тағы
яшы белән ил тулган. Алтын тәңкә бик зур мал түгел, бер күрешү үзе әллә ни. Ак калыпакның тагылган чагы, ак калпакның тагылган чагы, туганнарның сагынган чагы, ак калпакның тагылган чагы, туганнарның сагынган чагы, туганнарның сагынган чагы. Йөз 6 коды ярдәмендә сез Ринат Нуруллинның гомер үтмә җыры өчен тавышлар юлый аласыз. Бәлки икенче атнага нәкъ менә ул җиңүчеләр рәтендә булыр. Гомер судай, яшыга, туктап тормый бердәй топына. Һич узмасын бер үк заялларга, матур үтсен иде тик шул гына. Һич узмасын бер үк заялларга, матур үтсен иде тик шул гына. Гомер үтмә, үтмә, гомер үтмә, ашыгыплар бездән син китмә. Туктап ял ит, сабыр ит азгына, күп түгел син болай да кыска. Гомер үтмә, үтмә, гомер үтмә, ашыгыплар бездән син китмә. Туктап ял ит, сабыр ит азгына, күп түгел син болай да кыска. Bir tapqır seni Xuday bergen, tik bir gene bizge bula gitken. Yaşi bilib yaşik dünyalarda, kızıkmayşa altın baylıklarga. Yaşi bilib yaşik dünyalarda, kızıkmayşa altın baylıklarga. Gümür ütme, ütme, gümür ütme, aşıgıplar bizden sin gitme. Tuktap yal it, sabır it azgına, күп түгел син bulay da kıska. Tutup bulmay iken seni, uzıp kitip bulmay bilem indi. Tik şulay da biraz akırın atla, şapma ömür şapma, sin aşıkma. Tik şulay da biraz akırın atla, şapma ömür şapma, sin aşıkma. Ömür ütme, ütme, ömür ütme, aşıgıplar bizden sin gitme. Tuktap yal it, sabır it azgına, күп түгел син bulay da kıska. Ömür ütme, ütme, ömür ütme, aşıgıplar bizden sin gitme. Tuktap yal it, sabır it azgına, күп түгел син bulay da kıska. Tuktap yal it, sabır it azgına, күп түгел
дустым гармуныңны дип җырлый Камалия. Ә мин сезгә, дуслар, юллагыз тавышларыгызны дип әйтәм. Камалия өчен тавыш бирергә теләсәгез, 1320 номерына тавыш 112 кодын языгыз. Әлегә аны үзен тыңлабызык. ...111 коды астында урнашкан Марат Ахмадиевның «Авылым» җырын тыңлаганда мин авылдагы көзне күз алдыма китерәм. Андагы басу, кырлар, урманнар, бакчадагы уңыш ни генә тора бит. Дуслар, Маратның җырын тыңлап, тагын бер кат табигать матурлыгына сокланыйк әле.
şah üsken yağım Sağınıklar isime düşürem Jegim attır günlerde Aya zenger köklerde Işıp kaytam tuğan üsken jirge Uramlardan uynat yürgen Yaşlıkka qaytar idim Şalgır kilip üsken şaklara Bir paytası idi Uramlardan uynat yürgen Yaşlıkka qaytar idim Şalgır kilip üsken şaklara Bir paytası idi Avılım avılı kayım Danış her bir sokmağın Yalan tepiyi girgen yaklarım Uramlarını bir itip Yaştaşlarını üz itip Oynap üstük senin koşağında Uramlardan uynap yürgen Yaşlıkka qaytar idim Şalgır kilip üsken şaklara Bir paytası idi Uramlardan uynap yürgen Yaşlıkka qaytar idim Şalgır kilip üsken şaklara Bir paytası idi Газиз туған йұртқайым Бишік жырын жырлады әнкәйім Бірге типсін yürekler Бірге ұсын ғұмырлер Матыр тұрмыш бәхет шатылынды Урамlardan uynap yürgen Yaşlıkka qaytar idim Şalgır kilip üsken şaklara Bir paytası idi Uramlardan uynap yürgen Yaşlıkka qaytar idim Şalgır kilip üsken şaklara Bir paytası idi Şalgır kilip üsken şaklara Bir paytası idi Булат Гыйләҗев өчен җәйдән көзгә күчү әллә ни авырлык тудырмый. Ләкин вакыты белән җырчы егетебез моңланып, сагышка бирелеп ала икән. Булат, бер дә моңсуланма. Әйдә клибыңны карап китик. Ниһаять беренче эшлеккә дә килеп җиттек. 3нче урынга лаек җырчыны каршы алыгыз. Hayırlı irde, krasını. Hayırlı irde, şükrediyorum. Şişmesine to'xtab içtim suvning solqinin Eshitdim ushlab, eshitdim jırlab bosdim yürek yolqinin Baxit chishmasi sirri singa shishasi Oshiqlar senda quvnoq, og'a
Ağasın şuna oynap bәхет шишмәсе Серне сиңа шишәсе Гашыйклар синдә кунак Ağasın şuna oynap Бәхет шишмәсенә карап Теләдем теләкләрем Теләкләр кабул булыр дип ышанды йөрәктәем Бәхет шишмәсе Серне сиңа шишәсе Гашыйклар синдә кунак Ağasın şuna oynap Бәхет шишмәсе Серне сиңа шишәсе Гашыйклар синдә кунак Ağasın şuna oynap Neçə kilo? 87 2 kilo razısı yok sende yok bana ver. Şişməsi şiltirib Dağlardan tübən ağa Mında qavuşqan ғашиqlar Мәңгігə birgə qala Бәхет şişməsi Serне сиңа şişəsi Ғашиqlar синдә qunaq Ağasın şuna oynaq Бәхет şişməsi Serне сиңа şişəsi Ғашиqlar синдә qunaq Ağasın şuna oynaq Şişməsi Serne singə şişəsi Aşıqlar sində qonaq Ağasın şuna oynaq Bəxet şişməsi Serne singə şişəsi Aşıqlar sində qonaq Ağasın şuna oynaq Aşıqlar sində qonaq Ağasın şuna oynaq Aşıqlar sində qonaq Ağasın şuna oynaq Радиф Зарипов өчен кыш ни, көз ни, җәй ни барысы бер. Аның күңеле халәте тыштагы һава торышына карап үзгәрми. Бар ел фасылының үз матурлыгы, үз рәхәте бар дип җиткерде Радиф. Хит парадыбызның көмеш медаль иясе сезнең экраннарда. Күрүдә гашык булдым мине сиңа Шушы көннән алып тыңгы юкы миңа Күңелемдә син йөрәк ничек түзәр Күзләрем көндә сине эзләр Син генә хыялымда Кайларда гына йөрсәм дә син генә уйларымда Син генә хыялымда Кайларда гына йөрсәм дә син генә уйларымда Сүнгән хисләрем дөрләп кабындылар Йолдыз булып күңелемнең күгендә Никләр очрадың йөргән юлларымда Оныта алмам инде гомергә Син генә хыялымда Кайларда гына йөрсәм дә син генә уйларымда Син генә хыялымда Кайларда гына йөрсәм дә син генә уйларымда Нишлим икән нигә очраттым иркәм Син һаман да тик минем күңелемдә Ничек тырышсам да онталмам сине Кил яныма көтәм сине бүген дә Син генә хыялымда Кайларда гына йөрсәм дә син генә уйларымда Син генә хыялымда Кайларда гына йөрсәм дә син генә уйларымда
Seni gene xiyalımda Qoylardağı ayırsam da seni gene oylarımda Seni gene xiyalımda Qoylardağı ayırsam da seni gene oylarımda Seni gene xiyalımda Qoylardağı ayırsam da seni gene oylarımda Qoylardağı ayırsam da seni gene oylarımda Dostlar, әйткәнемчә, яраткан җырчыларыгыз өчен TMTV каналының сайтында да тавышлар юлый аласыз. Ләкин сайтта тавышларны бер җырчы өчен бер генә тапкыр юллап була. Ә экраннарда хәзер сезнең өчен Илсур Мустафин җырлаячак «Мизгелләр җыры». Абсолют лидерны каршы алыйк. Игътибар экраннарга. Гомерләр әкерен усыныға Исмиләр җилләрдә каршыға Сөюнең иң татлы чагында Мизгелләр каядыр ашыға Мизгелләр Туктагы сөюнең иң татлы чагы Йырақ барасы юлыбыз Җитешеп калырга татырга Сөюнең шатлыгын рәхәте Кешегә гомергә бер генә бирелә сөелү бәхете Йырақ барасы юлыбыз Сөюнең иң татлы чагыбыз Әз генә Ашыкмый торыгыз бик Йырақ барасы юлыбыз Мизгелләр Туктагы сөюнең иң татлы чагыбыз Әз генә Ашыкмый торыгыз бик Йырақ барасы юлыбыз Тапшырубыз тәмам. Сау булашык. Сәгать дәвамында сезне яшь талантлар иҗаты белән мин Диана Таҗетдинова таныштырдым. Икенче атнада очрашырбыз. Пока-пока. На
Наконец-то и в Казани появился учебный центр, в котором можно воплотить свою мечту и стать профессиональным визажистом. Центр Makeup Ателье – это школа международного класса, и здесь мы не только готовим профессионалов высокого уровня, но и даем возможность повышать свою квалификацию уже работающим визажистам. Центр Makeup Ателье.